Россия дәүләт архивы көне. Һәм менә шушы архив, шушы бәйрәм белән инде безнең район буенча башкарма комитетның архив бүлеге җитәкчесе Айгөл Рәдисовнаны чын күңелдән шушы профессиональ бәйрәм белән котлыйм. Сезгә сәламәтлек, шушы җаваплы, кирәкле, мөһим хезмәтегездә зур уңышларга ирешеп, хезмәт куюыгызны телим. Рәхмәт. Архив хезмәте ул бик җаваплы хезмәт булып тора һәм инде төрле өлкәләрдә менә шул үткән тарихны барлаганда иң мөһим дөрес документлар шушы архивларда саклана безнең. Һәм инде менә шушы уңайдан безнең инде бүгенге брифингның темасы да менә шушы архив эшчәнлегенә һәм инде безнең республикада архив эшләре буенча дәүләт комитеты тарафыннан старт алган электрон шәҗәрәләр булдыру максатыннан генеалогик Ядкәр генеалогик портал проектының эшчәнлеге, аның әһәмияте һәм моның буенча бара торган, инде районыбызда бара торган эшчәнлек белән таныштыруга багышлана. Һәм шушы проектка килгәндә, менә безнең инде тарих белән кызыксынучы ларыбыз районда кемнәрнеңдер менә шәхси мөрәҗәгатьләр нигезендә, я булмаса үзләре инде авылларының, аерым бер гражданнарның нәсел шәҗәрәсен булдырдылар. Китаплар бастырып чыгардылар авыл тарихлары буенча. Һәм моны инде һәрбер гражданның теләге булган очракта да әлеге шәҗәрәне булдырырга мөмкинлеге булып бетә алмый. Шуңа күрә менә шушы республика күләмендә инде Ядкәр проекты барлыкка килүе дә Менә шушы максаттан килеп чыккан проект дип әйтер идем. Һәм инде монда һәрбер гражданның электрон форматтагы шәҗәрәсе булдырыла. Моны инде дәүләт югарылыгында башкарыла. Әлеге уңайдан безнең инде дүртенче февраль көнне архив эшләре буенча дәүләт комитеты рәисе Гөлнара Закариевна Абдрахманова һәм инде эшче төркем, аның командасы Килеп, әлеге проектның әһәмиятле әһәмиятенә тукталып киттеләр һәм шуннан соң инде безнең райондагы 87 авылда берничә төркемгә бүленеп, менә бу бәйрәм ялларында да безнең алтынчы, җиденче мартта җиде төркемдә авылларда халык белән очрашып, халык белән очрашып, менә шушы Халыкның инде ризалыгын алу буенча эшчәнлек алып барылды. Беренче чиратта инде халык таныштырылды. Бу инде бәйрәм ялларында читтә яшәүче райондашларыбызның кайтуыннан файдаланып, менә шушы согласие на обработку персональных данных инде рөхсәт алуны күз уңында тотылган иде. Төрле җирлектә халык инде төрлечә катнашты, безнең бик актив катнашкан җирлекләр булды. Һәм менә без инде бүгенге менә шушы брифинг аша райондашларыбызга, республиканың, Рәсәйнең төрле төбәкләрендә яшәүче райондашларыбызга мөрәҗәгать итәсебез килде. Һәм инде безнең авыл башлыклары аша авыл төркемнәре бар, я булмаса инде кемнәрнеңдер электрон почталарына, Төрле социаль челтәрләр аша менә шушы согласие, рөхсәт алу кәгазен, документын җибәреп, алар инде аны җибәрә тора алалар инде сканированный вариантын һәм оригиналын почта аша җибәрергә тиеш булып торалар инде. Әгәр дә менә шушы рөхсәт булмый икән, Әлеге гражданның шәҗәрәсе эшләнелми булып тора инде. Бу төп шарт һәм инде нинди генә менә шушы шәхси документ белән эш иткән вакытта да гражданның шушы рөхсәте булу шарт булып тора. Бусы инде яңалык түгел. Шуңа күрә моңа инде җитди җаваплы карасын иде һәркем дип әйтәсем килә. Аннан соң инде безнең бу пилот проект дип әйтәбез инде һәм безнең районнан башланып китте. Беренчесе аның менә шушы дүртенче февральдә авыл башлыклары һәм оешма-предприятиеләрен таныштырганнан соң инде беренче җыен безнең Әнәк авылында булды һәм бүген инде Әнәк авылында әлеге шушы авылның шәҗәрәсе электрон форматта эшләнеп бетте дияргә була. Алдагы көннәрдә инде әлеге шәҗәрәне килеп районда аның бөтен эшчәнлеге белән, ничек башкарылуы белән таныштыру күз уңында тотыла. Һәм инде шул ук үрнәктә безнең башка авыллардагы һәрбер гражданның инде менә шушы электрон шәҗәрәсе эшләнеп бетәчәк. Һәм безнең районның район буенча инде июнь аенда эшләп бетерү бурычы куелды. Һәм инде минем менә тыңлаган, караган һәрбер гражданга мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә, әгәр дә без менә шушы июньгә кадәр булган вакыт аралыгында үзебезнең рөхсәтне биреп, менә шушы шәҗәрәбезне эшләтүдә эшләтүгә рөхсәтне бирмибез икән, моннан соң теләгән граждан инде үзе акча түләп эшләтергә мәҗбүр булачак. Чөнки безнең районнан соң инде республиканың башка районнарында әлеге эш башкарылачак. Һәм республика буенча өч елда, максимум инде биш елда шушы эшне башкарып бетерү планлаштырыла. Менә бу проектның мин инде социаль проект булуын әйтеп китәсем килә. Һәм инде халык өчен иң менә отышлысы шунда, халык моңа акча түләми. Һәркем инде үзенең менә шушы шәҗәрәсен эшләткән очракта ул 11 меңнән алып 25 меңгә кадәр түләп эшләтергә тиеш була менә шушы хезмәтләргә. Ә менә бу электрон форматта башкарганда, бу инде күмәк рәвештә, мәсәлән, алар метрика документын, менә шушы бер документны ачканда, бер генә кешенекенә түгел, бер генә кешенекен башкарганда да шул ук хезмәтне башкаралар, ә монда инде 50-60 хуҗалыкныкын эшләгәндә, аның бәясе күпкә түбән була. Һәм инде моның бәясен безнең спонсорлар күтәрәчәк булып тора. Шуңа күрә халыкка инде менә шушы мөмкинлектән файдаланып калу отышлы, дип әйтер идем инде мин. Әгәр дә хәзер инде шушының әһәмиятен аңлап бетермичә калалар икән, соңыннан менә безгә аңлатмадылар дип үпкәләп йөрмәсеннәр иде дип, минем инде халыкның аңлап кабул итүен теләр идем. Иганәчеләргә тәкъдим иткән конкрет менә төп-төгәл сумма ул инде комитет тарафыннан, шушы архив эшләре буенча комитет тарафыннан бирелергә тиеш булып тора бит инде. Якынча суммалар билгеле, ләкин төгәл сумма билгеле түгел, но моның буенча без инде иганәчеләр белән эш алып барыла. Ә инде халыкка аңлатканнан соң, менә бу җыелышта алар инде бик теләп шушы рөхсәт бирү, согласие на обработку персональных данных, буенча документ тутыралар һәм инде бик теләп кабул итәләр. Бер генә җирлектә дә безнең халыкның менә каршылык Күрсәткәне булмас, чөнки бу мәҗбүри әйбер түгел. Минем инде шушы эшкә җаваплы буларак, халыкның соңыннан менә бик әйбәт әйбер булган бит, безгә шуны тиешенчә җиткермәделәр, аңлатмадылар дигән үпкәсе булмасын диеп, инде бөтен нечкәлеге белән аңлатырга тырышабыз.